Хәерле кич, исәнмесез. Добрый вечер. Алла әйтә, матур утырасыз инде барыгыз да. Ая. Электричка диләр. Җаным сөйми шул электричканы, иптәшләр. Кесәңдә ун тәңкә артык акчаң булса, лучше купейный вагонда йөрергә кирәк. Беләсең, ничек рәхәт. Кешенең хатыннарын күрәсең. И ведь чужой счеттан ашыйсың. Мин һаман купеда йөрим. Бер заманны тутарлар бара, мужигы утырган, хатыны утырган, кызы утырган. Теге әнкәсе белән атасы карт инде. Ну, кызы да карт, конечно. Атасы әйтә, ну, өчесе дә глухой булып чыкты. Ишетмиләр. Атасы әйтә, карчык намаз укырга вакыт җитте, комганга су сал әле, ди. Тегесе ишетеп бетерми кызына әйтә, кызым, атаңның чәй эчәсе килә, тефальгә су сал әле, ди. Кызы тагы да ишеп бетерми, торып басты да, боларга әйтә, теләсәгез, теләмәсәгез дә, барыбер кияүгә чыгам инде, ди. Әллә нәрсәләр дә бар дөньяда, әллә нәрсәләр дә. Менә әнке кечкенә балалар белән йөриләр, хатын-кызлар. Бер заман электричкада барабыз, бер грузин яткан, ул грузинга да ошамаган. Хатын-кызга да бәйләнми, ниндидер бер философ грузин. Теге хатынга кечкенә малае бәйләнә. Әни ди, менә бу бөтен нәрсәне безгә кем бирә ди? Әнкәсе әйтә, кем бирсен инде улым? Ходай тәгалә ди. Ә бүләкләрне кем бирә ди? Нинди бүләк? Моны яңа елга бүләк. Инде шуны да белмисеңме? Кыш бабай бирә ди. Ә балаларны кем бирә ди теге бала әйтә. Балаларны бирми, балаларны алып килә ди әнкәсе әйтә. Тегесе әйтә, кем ди? Аист лек-лек ди. Шулай торып басты да теге бала әйтә, ә нигә алайса без әтине асрап ятабыз ди. Бала чагалар белән йөрмәгез. Алардан да кеше алдында кызык итәләр. Бер заманы теге кечкенә бала сорый әнкәсеннән. Я ни ди? Аска хат бит бала бөтенесе урысча сөйли. Мин үзем татарча начар беләм. Тегесе әйтә, я ни ди? Как я появился на свет ди? Тегесе инде тоже урысча сөйли. Менә ди, с твоей папой мы пошли в магазин, есть специальный магазин, там есть специальный отдел, там продают специальный раствор ди, порошок белән. Шуны сатып аласың да ди, алып кайтып әвәлисең дә төне буе ди. Иртә беләнгә калдырасың да, Ходай Тәгалә кеше күрмәгәндә килә ди, җанландыра ди. Тегесе әйтә, меня тоже так сделали, что ли, ди. Да, тегесе әйтә, мы с твоей папой пошли в магазин, ди, зашли в этот отдел, купили этот раствор, всю ночь лепили, ди. И утром появился ты, ди. Теге грузин башын чыгарды да, женщина, я не понял, а что, старый способ отменили, что ли, ди. Вот мин әйтәм, кешенең нәрсә уенда. Бер заманны нәрсә булды, купейный вагонда тоже бер семья бара, әнкәсе чыгып китте ди. Малай атасыннан шыпыртын гына сорый. 5 яшендәге малай мин әйтәм, әллә нәрсә белә. Атасына әйтә, пап ты, ты мне скажи, как я появился на свет ты. Тегесе, только не говори, как в прошлый раз, что капусты нашли, а что аист принес ты. Какая нахрен капусты и аист в январе ди тегесе әйтә. Ну, атасын күреп торам бит мин, тагы яңгалый башлады теге малайга. Яңгалый бүтән төрле иттереп уже. Вот ты, когда твоя мама была козочкой, ди, а я козликом, ди. Мы долго скакали, скакали, появился ты, ди. Малай мескен карап тора, бер нәрсә әйтә алмыйча. Әнкәсе керде дә әнкәсеннән сорый. Мама, ди, папа правильно говорит, а что ли, ди? Вот когда ты была козочкой, а он козликом, вы долго скакали и появился я, ди. Әнкәсе әйтә, нет, сынок, неправильно говорит ты. Вот когда я была ласточкой, ди, а дядя Федя орлом, ди, мы долго летали, летали, и появился ты, ди. А твой папа как был козлом, так и остался, ди. Вот нителе, бөтен нәрсәне беләләр. Ай-ай, халык хәзер азды. Шулай. Әле теге юлсы, мин инде ул теманы сөйлисем дә килми. Бер заманны бер врач очрады, бер профессор да. Бер бабаң бара. Ул бабаңа нәрсә итми инде, тыныч кына пенсияң ал да яшә. Юк, тегенәрдән сорый. Вы, доктор, ди, скажите мне, вот ты, я, у меня проблемы появились, ты. Так если ты, батенька, в твоем возрасте, конечно, проблемы будут, ты. Бабаң әйтә, юк бит, минем дип тегенәрдән проблема бит. Ди. Профессор, тем более тегенәрдә шушы возрастта проблема, ди. Нет, не понял, ди бабаң. Вот когда я выпью, ди, я кончать не могу, ди. Мин дә әллә нишләп киттем, карап торам хәзер. Теге әйтә, бабаң әйтә, вы не поняли, ди. Если я не выпью, и начать не могу, ди. Ә вообще ты иптәшләр, йөрергә кирәк самолетта. Бик каты кыйммәт булса да самолет яхшы. Бер команда бер поп белән очтык. Батюшка белән. Малай кереп килеп керде, тересен аскан, кап-карадан, матур шундый. Килеп утырдык, монда бит инде пристегнули ремни, отстегнули ремни. Очып киттек, күтәрелдек. Ременнәрне ычкындырдык. Бу чакырып алды стюардессында. Детка, мы на какой высоте летим, ди. Тегесе әйтә, 3 километра над землей, батюшка, ди. Карап торды да, принесите мне 200 грамм водки, ди. Тегесе әйтә, закуски не надо, ди. 200 граммны суламый чәчте ди бирде. 10 минуттан тагы чакыра. Подойди сюда, детка, на какой высоте летим, ди. Тегесе әйтә, 5 километров ты над землей. Принеси еще грамм 200 водки, ди. Ансын да закуска эчеп җибәрде. Тагы берәрсе тагы яшәтте генә. Исерми дә бит зараза. Тегесе килде дә, детка, на какой высоте летим, ди. Тегесе әйтә, 10 километров над уровнем моря, батюшки, ди. Уйлап торды да, принеси стакан воды, ди. Тегесе әйтә, зачем я еще могу водки, ди. Не надо, начальство рядом, ди. Алла әйтәм, кешеләр бар. Нәрсә көләсең шул кадәр кызык инде. Поп, поп дигәннән, поп дигәннән искә төште. Бер заманны купеда барабыз хәзер. Әбиең белән бабаң бара. Картаеп беткәннәр инде, 80-нән узганнар. Хәзер болар миңа сөйлиләр, теге берсенә берсе сөйләшәләр инде. Тыңгә, мин шыпыртын гына тыңлап ятам. Кара әле ди, гомер үтеп китте ди бабаң әйтә, урысча сөйли тегенәргә. Так ки ди бер-беребезне яхшылап күрәлмәдек ди. Ту мунчада, ту малайлар йокламаган ди. Ту ансы, ту монсы, ту эштә колхозда. Үлгәнче бер күреп калыйк инде ди. Бер 100 грамм җибәрде ди, мине йоклаган дип белгәннәр ахыры. Чишенделәр дә бирделәр. Ну, мин алай карамыйм кешегә, ну анда карарлык та түгел. Ну, тегеләр берсен берсе юаталар, малай, бергә яшәгәннәр бит инде. Әбиең тегеләргә әйтә комплимент, бабаңа карап торды ди әйтте. Ну, ди, ты старый тоже неплохо ди. У тебя он, ди, он как принц ты. Правда, лежащий, но принц ты. Мин әйтәм, эх, а, картаеп беткәч син дә уйларың да шул икән. Бабаң да тегеләргә комплимент әйтте әбиеңә. И у тебя как алтарь божий ди. Как церкви ди. Матур ди инде үзенчә. Белмим, матур әйбер күрмәдем мин анда. Хәзер бераз яткач, әбиеңнең аппетиты ачылып китте. Бабаң әйтә, слушай, старый, а твой принц не хочет прийти в церковь помолиться, ди. Тегесе ди бит, нет, не пойдет ты. Там стоять надо, ди. Вот әйтәм, ә? Кеше көлкесе. Кеше көлкесе. Белеп торыгыз, кытыкласа ул 60-та да кытыклый, 70-тә дә кытыклый, 90-да да кытыклый. Моны безнең илдә бөтен бәлә, дуракларда юллар диләр. Өченче бәлә бар. Бала юк, балалар юк. Менә дәүләт акча бирә 250 мең тәңкә. Табучы юк. Ясаучыларга бирсә, момент тарта. Шулай? Аны табучыга бирәләр. Ясаучыга бирергә кирәк. Менә беләсеңме, элек бит ничек ие. Революция кадәр. Унар малай бөтенесенең 15. Үлгән үлеп кала кечкенә чагында, калганнары яши. Бер авылда шундый хәл булган. Авылның самый бай кешесе килгән төнне, бер ярты кыстырып, самый хәерче Вәли янга. Төнне тәрәз шакып чыгарган теге Вәли кылтырап тора икән, нәрсә булды дип. Курыкма, Вәли, утыр, бер урыс малае алып килдем, шуны бер 50 грамм эчик әле дип әйтте ди. Бераз җибәргәчтен әйтә икән, Вәли, кара әле, мин сине дауны күзәтеп киләм, синең бит ун малаең бар, элек бит малай өчен җир биргәннәр. Бөтенесе гренадердай, берсе бер үлмәде. Вәли, синең бит арлык яхшы дип әйтә ди. Менә без хатын белән 15 ел торабыз, бала юк. Ул малда шуртларга кала дип әйтә ди, без үлгәч. Арлыгың яхшы, кил әле иртәгә, минем хатын гына малай ясап кит әле дип әйтә ди. Вәли әллә нишләп китә. Юк, юк, юк. Түлим. Әгәр кыз туса, сыер бирәм дип әйтә ди. Малай туса ат бирәм дигән. Соң хәерче кеше иртә белән киткән. Барып кергән малай бай йортына. Хатын тегендә ятта ди харом түшәкләрдә, готовый, орлык көтеп. Бу килеп кергәндә түшәкнең чатына тотынып караганда, кая ясарга дип әйтә ди. Ничек кая менә шушында кроватьта? Юк. Монда йомшак, башны салуга йоклап китәм мин дип әйтә ди. Сәкегез юкмы? Сәкегез дип әйтә ди. Бай йортында нинди сәке булсын инде? Сәкегез булмаса киттем, кайтам мин дип әйтә ди. Туктар әле, зинхар. Идәндә булса да ясап кит инде дип әйтә ди. Идәндә ясап киткән. 9 айдан чакыртып алганнар. Вәлине бай йортына. Кайтып бара ди урам буйлап, довольный. Бер кулында сыер, икенче кулында ат җитәкләгән ди. Авыл халкы бит ул зараза любопытный. Монардан сорыйлар икән. Нәрсә Вәли? Әллә байлар мал бирәме дип әйтә ди. Бирәләр, бирәләр. Әле көтүе белән алган булыр инде. Сәкеләре юк, аякны терәп булма дип әйтә ди. А! Иптәшләр, Рәсәйдә сәке юк. Шуңа балалар тумый. Ярар. Шул гына. Киттем.